Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Сулам ишетеп булмый бит. Үтәргә кирәк. Һәр елны үтәбез бабаем белән. Мәкерле авыру, әлбәттә туберкулезга каршы көрәш көнен билгеләп үттеләр. 2022 елда Ознакай районында 76 бала дөньяга килгән. Ознакайда бәләкәй сабыйларны зурладылар. Мне кажется, наша задача, как взрослых людей, научиться комбинировать это общение. Социаль шелтәрдән башка балаларда стресс, ярдәм бар. 26 мартта төнге 11 тирәсендә янгын части диспетчеры пультына Риза Фахретдин урамында янгын турында хәбәр килә. Янгын нәтиҗәсендә 2 квадрат метр мәйданда диварлар һәм түшәм япмасына зыян килә. Һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр юк дип хәбәр итә Әлмәт районы буенча күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактик эш бүлеге. Янгынның сәбәбе ачыклана. Татарстанда эпидемиологик вәзгыятьнең билгеле бер күрсәткечләренә ирешү аркасында җәмәгать туклануы оешмаларының төнге эшенә бәйле чикләүләр бетерелде. 2022 елның 8 атнасыннан башлап авыручылар саны атна саен уртача 30%-ка ким бара. Вирус таралу коэффициенты 0,7-гә тигез. Республикада олы яшьтәге кешеләрнең 81,7%, 60 яшьтән өлкәнрәкләрнең 76,6% вакцинация узды дип хәбәр иттеләр кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсендә. Моннан тыш соңгы 7 көн эчендә коронавируска ПЦР-тест 100 мең кешегә 310 тест дәрәҗәсендә саклана. Норматив күрсәткеч 300. Татарстанда грипп белән авыру очраклары агымдагы елның 6 атнасыннан бирле теркәлә. Кискен респиратор вирус инфекцияләре эпидемиологик чиктән 50%-ка түбән. Татарстан буенча Роспотребнадзорның матбугат хезмәтендә әйтүләренчә, республикада битлек режимы саклана. Профилактик медицина тикшерүен даими рәвештә узарга киңәш ителә. Нинди белгечләрне узарга кирәклеген терапевт билгели. Әмма һәркем өчен мәҗбүри булган билгеле бер процедуралар да бар. Шуларның берсе флюорография. Флюорографик тикшерүне һәр пациентка ел сайын узарга кирәк. Бу профилактика өчен бик мөһим чара. Флюорографик тикшерү диагностика процедурасы. Аны үпкәдәге төрле авыруларны үз вакытында ачыклау максаты белән узарга кирәк. Алар ачыкланган очракта оператив рәвештә билгеләргә һәм дәвалана башларга мөмкинлек бар. Март айында туберкулезга каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Шуңа күрә шимбә көнне Әлмәт туберкулезга каршы диспансер территориясендә ачык ишекләр көне узды. Анда цифрлы рентгенография мобиль кабинеты эшләде һәм һәр теләгән кеше бушлай флюорография уза алды. Рәисә һәм Сәрия апалы сеңел флюорография тикшерүен узарга да бергә килгәннәр. Ел сайын узабыз, бу ел узганым юк әле чирләдем бит. Хәзер күземә операция ясарга кирәк, шуңа торам. Комиссия үтәм. Положительно говорим. Бик кирәк, потому что үзеңнең исәнлегеңне белеп тору кеше өчен тем более үпкә сулам ишетеп булмый бит. Үтәргә кирәк. Һәр елны үтәбез, бабаем белән гел йөрибез. Инде бу юлы апайны алып килгәч, үзем дә үтәргә булдым. Пандемия башыннан барсы да COVID-19 статистикасы турында гына күрергә күнеккән, тик туберкулез да бер кая югалмаган. В прошлом году за этот период было выявлено больных. Узган ел бу чорда туберкулез белән авыручы 14 кеше ачыкланды. Бу елның беренче кварталында 12 авыру ачыкланган. Авыручы балалар юк. Из них детей, значит, не было выявлено. Фәрит Шәңгәраев соң килүчеләрдә булуын әйтеп узды. Ваемсызлык туберкулезның авыр формасы белән авыру мөмкинлегенә китерергә һәм бу хакта вакытында белмәскә мөмкин ди ул. Акциягә эләкмәүчеләр флюорографияны район сырхауханәсендә яки түләүле диагностика узганда ясата ала. Алия Байрамалова, Рамиля Хамидуллина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Ознакайда 2022 елны беренчеләрдән булып дөньяга аваз салган 22 сабыйга бүләкләр тапшыру тантанасы булып узды. Әлеге чара шәһәрнең ЗАГС бүлеге һәм Бердәм Россия партиясенең Ознакай бүлекчәсе тарафыннан оештырылды. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллин дәвам итә. 2022 елда Ознакай районында 76 бала дөньяга килгән. Җир йөзенә туган һәрбер сабый бәхетле булып, тигез канат астында үссен иде. Гаиләнең нигезе нык булырга тиеш. Ана җылысы, кояш җылысы, ата һөнәре балага мирас. Район башлыгы Марсель Шайдуллин гаиләләрне сәламләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Бердәм Россия партиясы инициативасы белән ел сайын без инде үткәрәбез. Менә беренче туган балаларыбызны шулай тәбриклибез, котлыйбыз.
Менә күреп торасыз, нинди алар бәхетле, елмаеп, ничек шатланып килгәннәр. Яшь гаиләләр, 3-4 бала бүгенге көндә уже үстерәләр. Шуңа күрә инде аларга бик зур рәхмәт. Шулай гаиләләребез нык булсын, балаларыбыз күбрәк тусын. 2022 елда Ознакай районында беренче бала Ануфриевлар гаиләсендә туа. Работаю в салоне «Диалог». Мин үзем диалог автосалонында хезмәт куям. Гаиләбездә 2 бала тәрбияләнә. Икенче сабыебыз 2022 елның 2 гыйнвар көнне туды. Я работаю. Мин Ураза явыл советында әйдәр белгеч булып эшлим. Район җитәкчелегенә бүгенге бәйрәм өчен, бүләкләр өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Безгә барысы да бик ошады. Бала туу гаилә шатлыгын арттыра, тормыш нигезен ныгыта. Кемдер тәүге сабыен алып кайта, ә кемнәрдер инде 4нче тапкыр әти һәм әни булу шатлыгына ия. Союзагырда эшлим, тракторист. Шәшүләр алып барам инде, шәшү эшләрен. Олы кызыбыз 2нче классны бетерә. Малай 1нче классны бетерә. 2022-дә январ аенда, 15 январда 4нче сынып кайттык. Бәхетле гаиләләрне хөрмәтләп, район җитәкчелеге аларга бүләкләр һәм чәчәк бәйләмнәре өләште. Безнең шулкатлы матур күңелле чара үтте. Бүген без инде менә бөтен җитәкчеләр белән Бердәм Россия партиясе, ЗАГС бүлеге белән бик менә шушы нәтиҗәле тату эшләү нәтиҗәсе менә шушыңа китереп чыгара. Безнең менә инде ата-аналар, балалар шундый сөенделәр. Безнең инде менә шушы мероприятиянең инде итогы хәерле үтсен. Шушылай матур гел бәйрәмнәр генә үтеп торсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзерге дөньяда социаль шелтәрләр җәмгыять тормышының аерылгысыз өлешенә әверелде. Аралашуның зур өлеше интернет киңлеккә күчте. Бүген кешеләр күбрәк вакытны скверларда, кафеларда, очрашуларда түгел, социаль шелтәрләрдә дуслар белән язышып, фотолар кертеп, уеннар уйнап үткәрәләр. Әмма хәзер социаль шелтәрләрдән гадәттәгечә файдаланып булмый. Күпләр, бигрәк тә балалар, моның өчен стресс кичерәләр. Аларга ничек ярдәм итеп булуы турында алдагы материалда. Балаларның социаль шелтәрләргә бәйлелеге күп очракта гаджетлар белән дөрес мөнәсәбәт булмау аркасында килеп чыга. Мне кажется, наша задача, как взрослых людей, научиться... Миңа калса, өлкәннәр буларак безнең бурыч бу аралашуны комбинацияләргә өйрәнү, социаль шелтәрләрдәге һәм тере аралашуны. Кайбер көннәрдә детокс вакыты ясау, тулысынча социаль шелтәрдән һәм интернеттан башка вакытны үткәрү яхшы булачак. От интернета и социальных сетей вообще. Әмма хәзер коммуникацияләр кытлыгы килеп чыкты инде. Популяр социаль шелтәрләрне блокировкалау белән бәйле рәвештә кайбер кешеләрдә борчылу хисе барлыкка килә башлады. Бигрәк тә үсеш чоры үзенчәлекле булу аркасында бу яшьләрдә чагыла. Бу ситуациядә үз балаңа ничек ярдәм итәргә? Беренчедән, баланың игътибарын башка әйбергә күчерергә. Спорт секцияләре яки иҗади түгәрәкләр, туристик поход, кино булар барысы да стрессны киметергә ярдәм итәчәк. Шулай балаларга үзегезнең мәхәббәтегезне кызганмагыз. Ул төрле хәлдә дә аның янында әти-әнисе булуын белеп торырга тиеш. 10 яшькә кадәрге категорияләр өчен тыңлау һәм тынычландыру мөһим. Говорить про чувства тебе тревожно, да? Сөйләшергә һәм баланы тыярга мөһим. Аннан син хәзер борчыласыңмы, синең ачуың киләме, син үпкәлисеңме дип сорарга кирәк. Балай әйтеп җавап бирсен өчен. Бала белән бу хәл турында фикер алышырга кирәк. Бәлки сезнең охшаш тарих булгандыр. Ничек сез аны чиштегез? Чөнки аңа сез мондый ситуациядә ничек чыгуыгызны аңлау мөһим. Важно понять все-таки, как вы с этим справляетесь. Яшь үсмерләр белән хәл бераз катлаулырак, чөнки аларда үзенчәлекле үсеш чоры. Алар үзләрен өлкәннәр буларак кабул итүләрен тели. Яшь үсмергә киңәш кирәк булса, ул үзе сораячак. Они на самом деле в глубине очень нуждаются в внимании, заботе и поддержке. Им очень хочется вот этой взрослой позиции, понять, как себя ведет взрослый человек. А если он видит взрослого родителя, который у него тоже есть эмоции, но он умеет ими совладать, он таким образом видит, что так можно было, что ли? Балаларны кичкенәдән үз хисләрен танып белергә һәм аларны күрсәтергә курыкмаска өйрәтү мөһим. Бала мәхәббәт, үпкә, авырту яки курку турында сөйләргә уялырга тиеш түгел. Тагын бала өчен мөһим күнекмә ярдәм турында сорау. Почему ребенку может быть стыдно идти к родителям? Ни өчен балага ата-анага бару уят булырга мөмкин? Ул алдан ук әти-әни әйтәчәк җавапларны белә. Алар аның башында язылган инде. Үз эчендә ул әти-әнисе белән аралашты. Барыбер бернинди дә яңалык ишетмәячәк. Все равно я ничего нового не услышу. Шуңа күрә әти-әни белән бала арасында кичкенәдән ышанычлы мөнәсәбәтләр урнаштыру мөһим. Андый очракта сез борчылу хисен күреп кенә калмаячаксыз, аңа ярдәм дә итә алачаксыз.
Хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Ну, бәяләр нормально. Базар бәясе. Не дешевле, и не дороже. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәсе гөрләде. Театр инде ул. Что шөгыль сыман хәзер. Тормыш дисәң дә булай. Сәхнә осталары халыкара театр көнен бәйрәм итә. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Шәһәр халкына бу азык-төлек запасын туплау өчен яхшы мөмкинлек. Елларда узган ярминкәдә район башлыгы Тимур Нагуманов табылды. Вакыт иртәнге 8. Торговый двор сәүдә үзәгендә ярминкә инде гөрли. Шулай булмыйны, экологик яктан чиста продукцияны арзанрак бәядән алу мөмкинлеген бер кешенең дә кулыннан ычкындырасы килми. Ну, бәяләр нормально. Базар бәясе. Не дешевле, и не дороже. Бәяләр сатучылар теләге белән түгел, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тәкъдиме белән билгеләнә. Это самые такие оптимальные минимальные цены, которые сегодня, в принципе, доступны. Без каких-либо накруток, без лишних прибылей и без всего остального. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәсе инде икенче атна уза. Беренче атнада сәүдә рәтләрен нибары 10 сату нуктасыннан торса, бу юлы һичшиксез ассортимент артуы сизелә. Ярминкәгә 40-ка якын машина товар алып килгәннәр. В этот раз мы максимально постарались пригласить. Бу юлы без мөмкин кадәр тырыштык, күршеләрен дә чакырдык. Ширмешән районы фермерлары килде, Лениногорскидан да бераз бар. Җирле халык тартылды. Шикәр ассортиментын тулыландыру өстендә эшләдек. Ул хәзер актив кулланыла. Пользуется спросом. Бер атлы тезелеп киткән сәүдә рәтләрендә ниләр генә юк. Сатып алучылар икмәк, күмәч һәм кондитер әйберләре, шоколад, сөт продуктлары, итнең барлык төрләре, ярым фабрикатлар, бал, ашлык һәм ярмалар, яшелчә, җиләк-җимеш, яшел тәмләткечләр, туз һәм тере тавыклар сатып ала алдылар. Будем интересоваться у людей, что им еще нужно. Нәрсә кирәк икәнлеген без кызыксаначакбыз. Ярминкәләрне халык ихтыяҗын канәгатьләндерү өчен үткәрәчәкбез. Чтобы удовлетворять спрос именно людей. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре 23 апрельгә кадәр узачак. Алия Байрамалова, Рамиля Хамидуллина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иске Әлмәт мәдәният йортында нефтчеләр һәм төбәкчеләр тарихи мәдәни мирасны барлау, торгызу юлында дип исемләнгән фәнни-гамәли конференция булып узды. Чараны Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән Бөтен дөнья татар конгрессы Саҗидә Сөләйманова исемендәге Үзәк китапханә ярдәме белән Әлмәтнең туган як клубы оештырды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Татар дастаннарын өйрәнү бик күптән бара. Менә шуның эчендә булган информацияны алу һәм аны аңлату мәсьәләсе бик эшләнеп бетмәгән бездә. Татарча кыпчаклар, русча половцы. Тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков түлек һәм сусылу һәм ак күбәләк дастаннары турында сүз алып бара. Монгол кыпчаклары турында сөйли. Бу белемнәр туган як тарихын өйрәнүчеләргә киләчәк буын өчендә кирәк ди ул. Бу бик әһәмиятле тема. Ну, халык тыңлагач аңлар дип уйлыйм. 4300 татар авылының тарихын язып чыгу. Шул тарихны картага илеп кую. Шуннан соң инде Россиянең территориясының 4тән 1 татарлык икәнлеге күренә. Фәнни-гамәли конференция Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән Бөтен дөнья татар конгрессы Саҗидә Сөләйманова исемендәге Үзәк китапханә һәм Әлмәтнең туган як клубы тарафыннан оештырыла. Ул Көньяк Көнчыгыш төбәгенең Әлмәт, Сарман, Лениногорск, Азнакай һәм Бөгелмә районнарыннан җыелган актив җәмәгать эшлеклеләрен, туган якны өйрәнүчеләрне берләштерде. Бу безнең төбәкчеләр конференциясе беренче тапкыр үткәрелә безнең төбәктә. Без төбәк тарихына кагылышлы материалларны кузгатабыз һәм төбәкчеләрнең нефтчеләр һәм төбәкчеләрнең милли мәдәни чаралар үткәрүдә башлап йөрүләре турында сөйләячәкбез. Туган як клубы берничә дистә төбәкчене берләштерә. Әлфия Ямаева шуларның берсе. Ул озак еллар нәсел шәҗәрәсе ясау белән шөгыльләнә. 9 китап нәшр иткән. Тырышлыгы да юкка түгел. Төбәк архивларында, метрик китапларда язылган язмаларда үз нәселе турында шактый күп кызыклы фактлар тапкан. Бабам шушы беренче мәхәлләдә мәчеттә эшләгән. 1905 елда Хадый атласы белән бергә эшләгәннәр. Әлмәттә бар, Чыршылы да бар, Җәйкаратай да керә анда. Менә үзебезнең төбәкләр инде менә шушы яклар. Ризаттин Фәхретдин бар, 30 имәни бар, алар нәселләре 8000 Ризаттинның кешесе, 30 имәнинең 3000 туганнарын таптым.
нәсер шәҗәрәсе ясыйм. Кишүшәт авылында туган йорты урынында урнашкан Ризаэтдин Фахретдин музее Татарстаннан читтә дә билгеле. Елына биргә 10 меңнән артык кеше килә. Экспонатларны тулыландырып торалар. Бу эш белән музей җитәкчесе Диләрә Гыймранова шәхсән шөгыльләнә. Гыйлем, галимнәрнең зиннәте, адәмнәрнең хөрмәте дигән күргәзмә алып килдек. Шуннан да шулай. Ул Риза Фахретдинның Шәкертлек әдәбе дигән әсәреннән бер афоризм. Һәм гомумән Риза Фахретдин инде гыйлем әһле буларак ул безнең тарихчы да, ул безнең тәрбияче дә, ул дин әһле дә. Инде бүген төбәкчеләргә Риза Фахретдинне күбрәк тарихчы буларак ачарга кирәк. Конференциядә галимнәр туган якны өйрәнү тарихы турында сөйләделәр. Аның үсешенә кайбер нәтиҗәләр ясадылар. Һәм Россия Федерациясе чикләрендә, Татарстан һәм Россия Федерациясе төбәкләрендә туган якны өйрәнүнең хәзерге торышына бәя бирделәр. Киңәшмәдә шулай ук табигать объектларын һәм тарихи мәдәни мирас һәйкәлләрен өйрәнү, саклау һәм төзекләндерү буенча актуаль мәсьәләләр дә күтәрелде. Айгөл Шәрәфиева, Марат Халиуллин, Илнар Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. 27 март Халыкара театр көне. Бу истәлекле көн бөтен дөнья буенча 1961 елдан билгеләнә башлый. Бу көнне республикабызда Тантана премиясе лауреатлары игълан ителде. Әлеге премия Татарстанда республиканың мәдәният министрлыгы тарафыннан театр сәнгать өлкәсендә актерларның иҗат уңышларын һәм җәмәгатьчелек казанышларын бәяләү өчен гамәлгә куела. Аңа кадәр ул Галиәскәр Камал театры премиясе булып санала иде. 2001 елда исә дәүләт бүләге дәрәҗәсенә күтәрелде. Еллык театр премиясе республиканың опера, балет, драма һәм курчак театрлары хезмәткәрләренә театр сәнгатендәге иҗади һәм иҗтимагый казанышлары өчен бирелә. Бу елның Тантана премиясе алучылары арасында әлмәтлеләр дә бар. Узган ел азагында тамашачыга тәкъдим ителгән «Җил артыннан» спектакле зур формулы иң яхшы спектакль дип табылды. Театрга дипломны Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов тапшырды. Иң яхшы ир-ат роле номинациясендә Ойрат Мифтахов бүләкләнде. Ойрат аңа ул әле өйләнмәгән иде спектаклендәге Шәмси роле өчен лаек булды. Шул ук спектакльдә Хәзрәт һәм Батюшка рольләрен башкарган Динар Хөснетдинов исә иң яхшы эпизодик роль номинациясендә лауреат булды. Анна Васильевна образы өчен Миләүшә Хафизова исә премияның махсус призына ия булды. Спектакльне Гаяз Исхакый әсәре буенча Айдар Җаббаров сәхнәләштерде. Әлмәт төбәге халкын шын мәгънәсендә театрлы халык дип атарга була. Бездә дәүләт театрда эшләп килә. Аның даны Татарстаннан читтә күптән билгеле. Моннан тыш район мәдәният йортлары каршында театр түгәрәкләрдә уңышлы гына эшләп килә. Араларында халык исемен күтәргәннәр дә бар. Шуларның берсендә Яңа Кәшер авылында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Рәдифә Нагманова дәвам итә. Яңа Кәшер авылы халык театры районыбызда беренчеләрдән булып халык исеме алган иҗат коллективы. Авыл халкының бу казанышлары гаҗәп тә түгел, биредә җыр биюне булдырмаган, иҗатны сөймәгән бер генә кеше дә яшәми. Профессионал театрга каян килә? Артистлар да беренче чыкканчыкларын авыл җирләрендә алалар. Шуңа күрә менә шушы театрның һәрвакыт булуын теләп, барлыгын теләп, аларның үсүен теләп, шуңа күрә мин бу авылны ташлап китә алмадым. Театрда эшнең тыгыз икәнен сез дә беләсездер, аны үземә бигрәк тә авыр чакларда була, әмма ләкин мин менә бу авылдан халык театрының язмышы ташлап китә алмадым. Татарстанның атказанган артисты Асия Харисова авыл театры коллективы белән 6-7 еллап эшли. Үзе дә авыл баласы, өстәвенә беренче алган белеме дә сәнгать коллективлары эшчәнлеге белән бәйле. Бирегә килгән һәр көнем вакытны бушка уздырмавым турында сөйли, ди ул. Узган ел нәтиҗәләре буенча Асия Харисова сәхнәләштергән спектакль Идел-Йорт фестивалендә кабат лаеклы бәяләнә. Россиянең 100 коллективы арасында беренче унлыкка керә. Иң яхшы хатын-кыз номинациясендә үзешчән театр артисты Алия Хәмитова җиңү яулый. Безнең элеккеге зал клубыбыз Гөлнар апа чакырып алды. Ул аның җиңел кулыннан дип эшләп киттек. Минем үзем яңадан классташым Илнар белән күптәннән инде уйныйбыз, шулай 11нче класстан бирле Казаннарга барып, инде бер урыннар алып, шулай итеп йөргән идек бәләкәйдән бирле, 11нче класстан бирле булгач инде бу хәзер мин 15 ел мәктәпне бетергәнгә, Худайның рәхмәте менә 15 ел бирәсе килеп китеп уйнап, уйнаштырып, шулай итеп йөрибез. Алия белән бергә аның сәхнәдәш партнеры Рафаэль Хуҗин да бергә үсә. Бүген аларны профессиональ сәхнәгә дә курыкмыйча чыгарырга була, ди авылдашлары. Театр инде ул башта шөгыль сыман, хәзер тормыш дисәң дә булай, икенче тормыш сыман. Без инде бер гаилә булып беттек. Чөнки күпчелек шул бер кешеләр уйный, шул соңгы елларда бер режиссер. Шул бер аерым гаилә. Эшләр өчен уңайлыклары, эшләргә коллективы бар Яңа Кәшернең. Шулай булгач, яулысы үрләре дә алда әле.
авылның яшәеше, авылның тормышын билгели культура учагы булган клубның тормышы. Әгәр дә безнең клуб эшли икән, гөрле икән, димәк авылның да тормышы гөрле дигән сүз. Чөнки көндәлек тормышта эштән кайтканнан соң җыр, моң, шундай бәйрәмнәр чакырып торылу булса, халыкның да иртәгәге көн өчен, киләчәк өчен бераз гына күңеле үсеп, яшәргә дәрте арта. Һөнәри театрлар гадәттә яңа сезоннарын көз көне ачып җибәрсә, авыл җирләрендә бу эш яздан башлана. Яңа Кәшер авылы җирлегендәге халык театрда бүгеннән үзенең яңа сезонына әзерлек эшләрен башлап җибәрде. Яңа спектакльнең премьерасын авыл халкы көз көне күрәчәк. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.